Мені шақырғанның үшін, шушынды кешені ештірғандары үшін, Менә шушы кешені ештірғандарын барсына да Құдайның ұлы рахметі болсын. Ярап, бір Құдайым Құдайының мәрхаметінде, әм шафқатында яшасынлар. Болған саулықларынан Құдай айырмасын. Мен әйтірге да, үйелі менде хатын қызлар турында мен китапларыны шығардым. Телевиденеден де Аннан арысын радиодан да 17 ел татар хатын қызлары тұрында тапшырар алып бардым. ни үшін? Мин Қазан авиация институтында оқыдым. Бу чиста рус тилендә сөйләшеп, русча гына укытыла институт. Һәм шушында мин диссертация язырга уйладым. Диссертация язган вакытта архивларга җирдем: Петербург, Мәскәү, Уфа, Оренбург, Яшкарала, Мари. Кайда татар бар, шундагы архивларда йөрдем. Һәм шунда русларның әдәбиятында электәндә беләдерем. Татар кызлары надан булганнар ишалар, мәдрәсәгә җиргәннәр, әлбәттә белгәннәр дә, Шуның белән тәмамлаганнар. Ну мин әйтәм Алла бирса диссертациямны яклап чыксам, күрсәтәм мин сезгә татарның кайдышлыгын. Һәм менә шулай итеп китапларым чыкты. Беренче китабын Татар кызлар, Татар хатын-кызлар мәгърифәт юлында дигән. Аннан соң чыкты Stupiniy obrazavanii de sarbonna бу китап икенче тапкыр чыккан, икенче тапкыр чыкканда аннан ил язмышын салып иңнәрене дигән китап чыкты. Аннан соң яздым Хәтерләрне яңгыр һәм Узбекстан Конгресс Кашнда Чагатарган Татарлар газетинда бирип бардым шу Татарлар турында. Татар кызлары турнда бизнинг тарихи бизда шул қадар матур сүзлер шул кадар изге сүзлер биленгене язалар эмме ул сөзләр бик аз иранилган эле Татар хатын кызлары турнда мин эйтем мен шу шу тимеда узак ялдар яшсемде бик аз бу тарих Яшен кебек ялтырап торган, безгә рух бирәп торган хатын-кызларны, һәм язғы аҗагындай менә ялтырап киткән әмегым, кыска булса да, үзенә игелекле хезмәтләре белән, үзеннең милләтенә, татар халкына хезмәт күрсәткән хезмәтләре белән мәңге өнтылмас кызларны өз ишенә ала. Ойлап кына карагыз әле татарларда бит, хадисләребездә дә язылган ана, ана, антан бер Шул кадәр үле хөрмәт ята безнең тарихыбызда искит кеш ана сүзегә дә тәсәнге сүз болған, ананың киңәшеннән башла башка эш эшләмәгән шулай бит инде бар бездә беләбез бүрәнгә биләр бездән ана киңәше ана сүзе дип ул гаиләдә семьяда иң кыйммәтле һәм иң хөрмәтле сүз болған. Аннан соң шушы аналарга хөрмәт белән бергә уқырға, гылым алурга кишләргә менә шушы мәхәббәт тәрбиялеүдә бергә әлли бәлли тәрбәү Усып уйга җитәр бу мәдрәсәдә укыгач ғалим булып китәр бу. Кирше үз баласын шулай дип тербеткән би Бишкекта тербеткән вакытта угаема. Аңнан соң без беләбез, дин тарихибездә безнең татар халкында 4нчы гасырларда язу эшләре башлангган болған икән. Менә аның безгә килеп җиткән бер мәкаләбез, тузга язмаганны сөйлеме, кагаз болмаған, кайын тузына язып сөйләшкәннәр аралашканнәр. Ә 10нчы гасыр да инде бездә мәктәп мәдрәсәләр ачылып бу киң кылача болған. Аннан соң Болгар дәүләтендә безнең нинди зур мәдрәсә ачылган кызлар мәдрәсәсе, анда мәдрәсә ачкан ханымны туй бик абыста дип җиткәннәр, кай вакытта ана дип тә йөрткәннәр. Моның мәдрәсәсе атаклы бу кызлар мәдрәсәсе булган. Аннан соң инде менә шушы Болгар дәүләте җимерелгән вакытта Хатын кызлар үзләренең кимлекләрен тагын күрсәткәннәр, алар ирләр белән бергә кирешкәннәр бит, кирешкәннәр. Бу турда безгә яңадан бәйетләр без тели. Алтын чәч белән кара күз бәйетләрен укып карагыз тавып, анна соң инде Гайшабикәне карагыз. Гайшабикә иске яндагы авылда бик күпләр әледә бу Сагайшабикәнең каберен эзләп, аның каберенә зиярат кылырга килеләр. Менә хатын кызларга шушы кадәр хөрмәт ис инде. Аннан соң инде Қазан хандығы зимирілгәш, татарның булган гадәтләре зимирле җәмәгать. Ир каһарманнар безнең кыл итле, хатын-кызлар кыллыкка сатыла. Аннан арысы мәктәп мәдрәсәләренең зимирлгәнен үзегез дә беләсез. Ә Булгар дәүләтендәге шәһәрләрдә генә түгел, авылларда да безнең мәдрәсәләр булганын гарәпнең язуш ние галиме ибн русте айта бунда ди татарларның хәтта авыл җирләрендә дә мәдрәсәләр бар иде укыган халык һәм безнең Мменә мин қазаан тарихында да өзіізні бұғар дәүләтін ұға шырында да қатын қызларға қарата мәктәпкә менә мәдрәге білем алырға шушы хәләрр киртәләр салынғаны білмей уқыммады менға шырамады әммә әі қылыққаты өзген шыдаұған қайбы анысында т инде өзігіз білә тұғансыыздар ұңға көре әйтеп кетим. Ул вақытта қадемчелік Анна соң дейнің би қаты ә рға шарғатыррыып үзә безнең динебезнең шулай айтып, кайбер динчеләребезнең хатын-кызларга икенче төрле караганыгыз белән беләсез әне Фатих Әмирхан ясып калдырган би Зулхабира байтын Зулхабира күлмәк ай тектергән итәгенә штуфта торган, Мустафа мулла ил мулласы карт уйнап кызын оттырган. Сез бу бәйтләрне укыгансыздыр, шуны әйтмәде тәминә пайҗалганны дип әйтмәсеннәр дип әйтәм бу сүзләрне. Бу киң таралган түгел, әмма 1907 елгы газеталарны укып карасагыз, фикер газетасы мәсәлән, анда кыз сату турында кытышкыч мәкаләләр бар. Кыз сату эше һәм сайын кеңірек таралмақта деп яза фикір газетісі мың тоғыз Бу жетінші жылына бұл халықның енді сын дәрежеде азшылыққа душар етілуін өзіңіз білесіз қазан хандығы жемірілгеннен соң нендей нендей бәлелерге нендей фажиларға душар болған халқыбыз шулай болса да екі жүз жыл бойынша урмандарға кіріп оқыса да өзінің дінін ұнатмаса да дініне болған махаббатын һәм бұрынғы ғұрыф ғадаттарын сақларға тырысса да шетен болған шетен болған һәм Бар бер ир балалар өчен мәдрәсәләр төзелә башлаган. Ир балалар өчен төзелгән мәдрәсәдә кызларында укысы килгән җиде кыз бәйтен генә искә төшерик әле. Каргалының урамына ташка бастым 12 yıl укып җирдек, белмәделәр кыз дип. Уйлап кына карагыз әле, ирләр мәдрәсәсендә җиде кыз ирләр киемле киеп укып йөргәннәр. 12 yıl укып йөрдек, белмәделәр

80 şakırt arasında okup yerdik ciddi kız. Buna şun dey xallar kızlar. Okırgı məxap, şul qadar məxap adlı gülmü kışı bulgan bizim tatarlar çınnap da. Buna eğer de indi tağın sikirip gitmeli Lenin sözleri var. Razveti kapitalizmi, Rusya deyken Lenin'nin hizmetinde bir kızı ışınına qarasanız da. Линнай да, мунда дей, татарлар да дей, илли кишега дей, бир киши дей, неграмотный дейме. А руслар да, биш, ес киши дей, неграмотный дейме, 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 шағыштыра. Ол русша грамотный сторонда сөз бара. Руслар да, бей, татар мектеплеріне, мадреселеріне, бир тейнде дәулет тарафынның ақша берілмеген. Бу, біздің байлары, біздің, иғанәчі байлары, біздің, Мектепләр ачып, шушында укытучılara ақшалар мгаллимләргә ақшалар төтеп, һәм әле баларга китеп әйтем Хüseйни мәдрәсәсендә укыган вакытта 20 шәкиртналар узакчаларына ел саен төрле-төрле югары оку йортларына, чит илләрдә җибәрә торган булганнар. Төлки бер шарт белән укып битергәш кайтабыз. Бу кешеләрне уйлыйм мин, алар төрле-төрле дини мәктәпләргә гына җибәрмәгәннәр, дөньявий мәктәпләргә күбрәк җибәргәннәр. Мин уйлыйм, татар халкының гөмер буенча сакланып калган хиялыдыр ул хиялы чөнки дәүләтчелеге булып менә шушы кешеләрне дәүләт эшлекләре итеп хәзерләүдә булганнар дип уйлыйм мин чөнки бер уйлаганда исләрем китә, тагын алгара китеп әйтәм инде яву шукларны эшиткәнегез бар инде сезнең монда яву шукларның туганнары да бар бугай Аларның Троицскийдагы Мухаммадия мәдрәсәләре, андагы ягитләр бүт тәнисе югары bilimле приказчиклар, югары bilimдә булганнар деп әйтерлек булган бит. Тикмәгенә Варшавада 15нче елда явышыклар турында китап чыгамыны. Радио управляемый бай, телефон билан сөйләшкән орбиталарның хезмәтчеләре дүрт этажлы кибеттә менә шундый байларыбыз булган һәм шундый байларыбыз кайда гына алсак та, Казан дисезме, Оренбург дисезме, Сөндәге мәктәпләрне бөтенсен ишеткәнегез бардыр. Казанда беренче дөньяви мәктәпнең кирәклеген үзебезнең булачак мөфтиебез Галимҗан Барудиннең хатыны Махруя Абстаяча бу 1989 елда була, 90 елда гөрләп эшли башлый мәктәп. Кызганыч ул 94 елда үлә һәм аның эш үшін Нәбибе Хусейни алып бара. Аннан соң уйлашалар хатын кызлар, былай үзе безнең чыннап та дөньяви булса да, без руслар арасында яшибез. Рус хөкүмәтендә дә эшли алырлык тәнниләр тәрбияләргә кирәк, укучылар тәрбияләргә кирәк. Шуннан соң инде дөньяви мәктәпләр ачыла башлый. Беренче тапкыр Хадиша Ахмирова бу укучылар мәктәбенин Директоры Шахбаз Герей Ахмировның хатыны Хадиша Паша, шушы бірінші мектепны. Русша татарша мектеп бұла бұл. Бұл шыннап да мұнда оқыған қызларының біліміні ес кетерлік. Шыннап да ойлап қынан қарағыз әліне тегі мысқыл еткен, әй, мәдреседе оқыған жүргенлер, енді шында деп неткен қызлар біз. Рус қызлары үшін ненде бардыр хәтта Сберде дә шушындый мәктәпләр ачылган, һәм хатын-кызларыбыз укыган. 1870 6-ынча яны 78-ынча елда Петербургта ул зур креш, анда да татар кызлары бар. Зур крешкә үрәле хатын-кызларның юғары мәктәпләргә дә кересе килә башлады. Анда 1878 елны Бестужев курслары ачыла, 1882 елга кадәр Бестужев дигән Петербургның профессоры үзе ректор булып эшли һәм шунда қызлар өчен төрле төрле рус қызлары өчен төрле төрле курслар ачыла башлый нишләптер аларны курслар дип атаганнар институт программасы белән эшләгәннәр петербургның югары профессор профессор дәрәҗәсендәге кешеләр дәресләр алып барган һәм барыбер алар нишләптер курслар гына дип алар институтны бетергән шикелле нинди генә шушы курслар булмаган педагогия медицина, табиғат фәннәре, ауыл хужалығы, аннан соң инде фән белән шөгыльләнүче кызлар өчен нинди генә курслар булган һәм шушында барысында да бізнің татар қызлары укыганнар исем китә. Разия Пакытлыярова сезгән бәлки мишткәнегез бардыр Сулейманова. Ул соңыннан нидән тумышы белән ул Рязан тирәсеннән Анна Нарсон ул нидашли узак еллар унча Оренбургта эшли ул Разия Пакытлыяр ва хам аныңа әле дә рәхмәт укысым килә ул бит кызларны мәктәпләргә керү өчен экзаменнар бирер өчен ничә еллар буенча шушындый мәктәп ашып, кызларыбызны югары мәктәпләргә хәзерлей торган үзе белеме буенча врач Аннан соң Азербайджанда алып карасак анда татарлар булган татарлар күп эшләгәннәр бит инде Баку булганнар Һәм шушында яшәгән татарларның қызлары, ислернең ақылларын китер. Алар да шушы Петербург барып укырга кергәннәр. Шуларның иң үзем сықландырганны Салима Якупова турында әйтерәм. Салима П. Якупова 1910-нче елда Казандагы кызлар Шын 800 ачылгышыndan ул менә шушы 800ның җитәкчесе булдыдай киши була һәм аны чыннандә мөркәз бирә дип атала ул. Хатын-кызлары яшмасаештырла. Шундый ул җитәкләп Салима Паякопова. Аннан соң Анна кайта. Азербайҗанда чынке инде тәгиев дигән киши акчасына үк инде ул тәгиев әйтә акчасына үк аныңны унъттыңмы нинди эшләпсең, Казандагына бияшергә, алардагы нәштергә тиеш кыйтмады дип кайта ул Азербайҗанга кайта һәм педагог институтының җитәкчеле. Аннан соң тürk офицерна кеюгә чыга. Икесен дә аларның репрессияга дуч чарбалары, Аллага шөкер. Салима Паисанкала чыккачдан яңадан институт тәшле һәм аның оқучыларына анга язган рәхмәт хатларын укып мин җылы-җылы юкыдым шушы кадәр тирән билемле нинди кешеләр без булган бит. Менә аның әнтесе, татар кишсе, Әзербайҗан Бакуда әнисәдә татарлар һәм тәгиев аның шушы билимгә булган сәләтен күреп үзе Петербургка укырга җибәргән. Менә әйттем Петербургта укыган кызларыбыз дип. Сезнең инде бәлким ишеткәнегез дә бардыр. Шушы кызлар арасыннан 1912 елны Кабир Бәкер дигән безнең журналист шушы кызлар арасында чыгыш ясый да. Кызлар дип безнең дә диндәш халкыбыз дип төрекләргә бик авыр дип хәзер алар согыш хәлендә аларның диянына барып ди, аларга ярдәм итәргә кирәк. Ничек ярдәм итәргә кирәк? Шушыннан 4 кыз, 4 сыда, бүтүнсе дә мулла кызлары шикелле Раиса Юнысова, Зариф мулла Петербургның кызы, аннан арысын Гөлсем Камалова, Чистай мулласын Ишанның кызы, Анна соң Мәрьям Якупова, ул Ташкенттан килгән һәм Паташова Ростов дон шәһәреннән. Менә шулар китәләр. Үз акчаларына 6 ай буенча Түрек лазаретендә салдыкларны дәвалыйлар bu кызлар. Бу иски төрлек Алар бер кишәгә дә бернидәнә шакытта ясамаганнар. Үз акчаларына шушы төрек салдыкларны Төркия бу вакытта сугыш хәлендә булып, Балкан сугышы бара, һәм алар шушы төрекләренә дәвалауда чын-чыннап, джинг-сызганып ішлийлэр. Қайт қачыннан аларна институттан қайбірлэрн чығараларда. Ну, Мэрьян Паякопова да, Мэрьян Паташова да. Укап чығалар Мэрьян Паташова сыңыннан Туқай ісімдаги стипенди алыб ухи аллаға шикар. Ана, чығармэйлэр ая гілсім инде Камалова ул математика фэннэрі курсларын тэмамдаған була ул қайтып Гурь Акшүриннарның фабрикасы қаршында қызлар мәктәбе ача, шунда укытып ярый инде. Мария Якуба Ташкентка қайта Ташкентта революциядан соң вообще эшчәнлеге искеткәч инде. Анда ул үзбәк хатыннары өчен педагогика институты тагын ниндидер курслар ачыда бетенис тә шулай әйтәп җиңс сөzgәнеп işләр бирә. Менә бу кишләргә ничек рәхмәт әйтмәсен инде. Менә ничек рәхмәт әйтмәсен ул Чың납та Төркиягә барып үзәкчәләренә, шошы төрки салдыкларның Дәвалап жүрген қызларға, Аллағының рахметті бұл сыналарға. Яраппи бір қыдайым, рухлары шатлансын, біз аларын өтмадық. Хәміне шушы, қазанда нешік болған сон шушы білім әйткенейім қазанда. Қызлар мәктәбі ашылған, хәм дини гінәт өгіл, дүниявы фәннәрінді ұқытылған деп. Қазанда Сүлеймен Айытыф деген бай кіші, ол ақытта енді чиновникларына ғыласын ердіп, ол қазан депутатта болып жүрген кіші енді. Хатыннар, хатынның иш хатыны да бала тапканда уйла. Илек бит бала тапкан вакытта хатын кызларга бигрәк тә муллаларыбыз, бик каршы булганнар, чөнки хатын кызның göwdәсе хәрем, аларны күрсәтүгә ярамый. Урачылар күбесенчә ирләр, бәлки шулай керәк тә булгандыр, мин арыны гаиплеп әйтөм, түгел. Шулай дип Сüleyman алганның иш хатыны да уйла. Şihabüddin Mәrzәни белән киңәшкәш безнең улуг галимебез Şihabüddin Mәrzәни Ул сөйләшә дә Шихабетдин Мәрҗани Яушифларга, Тройскига китә һәм анда Фатиха исемле кызларын аларның үзе димли. Менә шушы Сөләйман Айтыфка, һәм туйларында ата булып утыра. Сыңгыннан зур киңәшчесе була Фатиха апаның. Фатиха апа гел белән сөйләшә торган була. 1897 елны Казанда ачлык қазан губернасында 3 елдан 3 елга ачлык булып тора. Шуннан бара Фатиха апа ничек ярдәм итергә кирәк икән? Ирләрнең күбесе Балтик әйдөйс Бакуга китәләр, аннан соңдан башка шахталарга эшләргә китәләр. Аннан 8 яшы тулган кешене әтиенләре тигез булган кешеләрне бай хатыннары асырау итеп алалар. Ә калган тол хатын балалары нишләргә тиеш? Менә шуңа Фатиха апа җирәгә авыртып китә Шәһабетдин Мәрҗани җанына. Хәзрәт итеп ярдәм итә бу Симбалы кай им хинәр мәктәбе ашты, Шихат димәрҗани 230 балага хинәр мәктәбе ача Фатихапа. Аның бердән бер шушы мәктәпкә килгән укузларга бердән бер таләбе, була үзең белгәнне яңгадан бер генә булса да, достыңга иретте. Мендә аш сусталары булалар араларынарсын. Кием, бейлеу кием түге, бейлеу менә шундый коҗалыг эшләрендә битенисендә дә шушы кызлар үйренәргә тееш булалар. Хәтта Фатихапа Узе, мина, шуша, кузлар, гайнде, ая, ким, нари, ты михтан, михт, кисек, нари, нен, шуну, узе, срабара, кеже, я коптил, зертел, мина, казан, мих, камина, ту, казов, ты ген, кшеде, волана, кеже, я коптил, фатиха, паши, кеже, я коптил, киш кешкинег, нади, кечкене генә кисәкләр булса да бир бирегез бар дип сырый инде үтенеп сырый кызларга дим һәм кызлар аяк киемләре чуваклар шунда тапшкалар тегә башлыйлар шулай дип 230 янына яңадан бер 200 генә куйсак та бу битендә хайран гына кеше ачлыктан кытқарып кала шулай дип аннан соң ул аны 4 елдан соң 4 еллык русча татарча мәктәпкә әйләндерә һәм алар Ирис Сөләйман абый белән икесе Берлинга Венага һәм Прага шәһәрләренә барып җирләр, андагы алдынгы уку методларын өйрәнәләр. Һәм шушы шәһәрләрдән гимназияга нинди әйберләр кирәк, нинди әсбаплар кирәк, нинди Китаплар алдыңы, китаплар керекшуларны алып-қайтып тутыралар қазанға. һәм бір 1916-чы елні Фатихапа, әлі татарның ирбалалары ішінде ашылмаған вақытта Фатихапа гимназия аша қазанда. Бу бик зур вақига була. 1913-чы елні Раманыхлар динасисының 300-з елдігіна үткәргән вакытта кузгалабала бала кешеләр Фатиха Мирхан да бикаты, аннан соң Закария Садриддинов да инде. Ул вакытта бүтән исе кузгалалар гимназия ачарга кирәк дип ул вакытта барып чыкмый, ә менә шуны Фатиха апа улы белән Петербургка китә, анда Казаннан килгән депутат Готнов дигән кеше була. Шуның белән киңәшеп Готнов әйтә хөкүмәт хисабына ачмагыз ди. Би на зенит, бег за гжир трлер, оштер маслар дейхем, бу частный, теге шахси, гимназия был ачыла. Бу гимназия фатиха апа Татарның иң атаклы педагогларын чакыра, исләр акылларын китер. Аларга кызларга гимназияга кергән вакытта биргән сораулары да шок катырлык. Сафхада күп мирисен. Игездә театрларга йөргән кишләр бармы? Игездә китаплар бармы? Сез газеталар укыйсызмы? Менә шундый сораулар укучыларны шулай итеп кабул итәләр. Һәм шушы атаклы безнең Мөхәттин Кырбангалиев, ataqlı pedagogбыз сиздан ишеттеп дә белгән. Беләсездер, ул тизек оставын гимназияның һәм оку программасын ултызып чыгын Мөхетдин Кырбангалиев. Э, нидән чит телләре оқыту буенча Фатиха апа чакыра, атаqлы Усмановларның килинләре Гөлгәмбер апаны чакыра, әлегене Петербургта Шошы чит элтелер курсларын бетерген, институт бетерген инде Қазанға Жиханша Усман Малайына кейуге чыққан, чығып келген улақытта байлар келіндерін эшләтмәгәннәр бит Фатихапа па аны да барып сыр ездейіні қар үшін қызлар бізға шонды білімді кішілер керек әйдегіз деп. Ис кет кіш барысы да юғары білімді шонды кішілер ұқыта башылы гимназияда. Қызғаныш 1917-ші елден соң Фатиха паның өзінің де гимназиясында керегі біті Совет хүкіметі мұны яптыра. Fatiha apa kurgan kıyındıklarını min eyti bitir almayayım. Çünkü onun kurgan kıyındıklarını eytir için sağ salimat kışı bulara kerek. 1942 yılının Fatiha apa kilinin sandık üstünde 16 ай yatıp, müneş olay can verip ule. Sabit hükümetine onun müneş uşa hizmetleri de kerek bulmağın. Onun oku yırtı da kerek bulmağın. <coughs> Mündi kerek bulmağın kişiler. Bir köp zindi bizden minkuptan tüğü güne Cebrilengen Рауильөтәбәйнесіз лә тұғаныз башқыртыстаннанұ. Шуллы язған 1929 йылны 638 мулла атылған деп татар біл башқырт. Улап қана қарағыыз әлі. Ул вақытта муллалар менбіна мен қаәзір қай вақытта үкәләп қя муұллаларрға әғазлер бик матур сөйлейсііз деп. Әбиттігі вақытта муллалар алай ғына түгелиялар мин ғаәйеләп әйтеуім түгел хәзігіләрінні муллаларны. Мулла ул ауылда бала туғасыннан килә, бала үскәндә килә, кирәк буста эш керә. Туй вакытында ул никах укый, мәктәптә укыганын тикшерә, мәгарифкә тарта, биттенесен мулла кулында бит Ә шушы муллаларны атып үтерергә нәрсә кирәк булды икән? Ник шушы кадәр аңлы белемле галимнәребезне үтергә кирәк булды микән? Шаккатам әле безнең кенә түгел, үзегез дә беләсез инде. Ленин власка килү белән 162 мулланы параходка утыртып җибәрәләр чит Хая баралар ул галимнар Казан университетына алты профессор өчен дә элегәләр Троцкий дан сөйләр ник җибәрәсез дип Троцкий әйтә. Безнең аларга ди ашуда юк дип, ну без алар белән сөйләшә алмыйбыз ди. Тигеләр бик зур галим кешеләр. Булар ул дәрәҗәдә сөйләшә Шуның өчен 162 кешене параходка утыртып җибәрәләр. Булар хатынгыз түгел, ирләр инде булар. Тарихтан карап карасак, нинди кешеләр безне Шушлай тип революциядан соң, октябрь революциясыннан соң юк ителгәннәр. Октябрь революциясында соң Лениннең бер яхшылыгы бар, оқырга, оқырга һәм оқырга дип чыга бит. Инде әйме, эшче крестьян балаларына ачыла. Әмма бу эшче крестьян балалар оқыган мәктәпләр, мәктәпләргә мулла кызларында, хәллик кешеләрендә балаларын кабул итмиләр. Мин университетта бу кирип оқи башлаган кызларның исемнәрен язып чыктым. Исем китте, хатта Надежда Крупская, айта Нариманов белән сөйләшкән вакытта бик күп жалбылар, бик күп үтенечләр килә башлады. Ул ди хәлле кешеләрнең балаларын

Ули да алмасынлар дей. Мені Курпыскайның шошындай сөзлері бар. Менім китабымда да язылған мина бұл китапта бару ол. Уқаған кіші бұлса, язмышын салбенлерінде мені әлі кетіріп, білсінлер әлі деп яздым. Аннан соң енді Савет Баласты ұрнашу білен ашылса да, мені шундай кішілеріні ұқырға ала башласалар да, Рус көбірек, рус профессорлары, рус галемдары ухыта. Бу рус галемдары, татар бағаларын айды кыргыз, ухыгыз дейб айтип тарған кишилар туғыл. Мен енде булғаны силим, булғаны силим чида ялмин мен чын кий мина татар бағалары бид, биз нене білмебез, бизге онда ушол, анада ушол шулай бет тэнде, ротларны билмебез биз. Алайтып, итеп сөйләшмибез без. Менә шуннан чыгара башлыйлар инде татар егетләрен. Математика бик кичле була безнең татар егетләре, татар кызлары. Исләре китә. Менә шуннан да кинләшеп, шушы Казан университеты профессорлары Безнең татар яшьләренең Кува башлылар университетыдан алдыр, ани даҗ родны знает, инде бердән бер гаиб, алар родны белмиләр икән, бик зур гаиб булган, шулай итеп ни хәерле кешені, менә әле дә кызларга да әйтәм, Зинхар өчен шушы кызларның битенесен чыгарырга кирәк ди яңа дип әйтәм, әле алынган кеше юк. Алар әле бер үселешерләр, укырлар әле. Менә шулай итеп даҗ авыл хуҗалыгы институтында эшләгән профессор Зимницкий татар яшьләрене тәник дәшмисезсез ди. Сиз дә укырга киргәнсез ди. Нишләп бер-берегезне яклап сөйләшә белмисез ди Зимницкий әйтә менә авыл хуҗалыгы институтында эшләгән Зимницкий. Сез ди таләп итегез ди, чыгармагыз дип әйтегез ди. Оқушыларның бердән бер гаибе шушы ротларны белмәү була. Ә математикадан шул кадәр кешеләр, шунда галимнәр үзләре дә искекдә. Чөнки исеркдән тумаган ул шулай бит татар. Исеркдән тумаган математика кешеләре бара башы эшләяны. Хәзер нә бит инде Аллаһ ашкыр безнең казанда сагать 8-дән арақ эшергә ярый, сатырга Усребез нишайтып балаларны. Дөнья хисләр яшулар икән ол. Мен 1914 елның 14 нчеенә килгәндә дә сөйләп килдем 14 нче елда Пача хөкүмәте bütün татар авылларында ара кысата тарамлавыкларыштырырга булган. Бүтән татар көтәрелә бит безнең авылларда ара кысата торган лавкалар ашмагыз деп. Каеде бул дигән ул нинди кешеләр булдылар икән ул татарлар һәм без нишәп алай түгел икән бүгенге көндә. мен мин шул сыны ник без үзгәрдек икән дип бунгысын мин әгәр чынлап та мин теге вакытта татарлар белән бунгы татарларны эгер дә шулай чагыштырып карасам дими инде. Аннан соң безнең тарихыбызда тагын кайтабыз безнең кызларга гөмердә бутән тарихларда теңге булмаган кешеләр бездә хатын-кызлар бездә булганнар бит безнең. Мине 1878-нче елда төркләр белән руслар сугышкач төрк офицерләре пленга төшәләр. Шunda безнең патша ите Күп мәсрәсәгез дә җир бирәм. Китмәгез түлке, китмәгез, кире китмәгез Төркиягә ди. Чөнки алар аяк. Чөнки алар эшли ала торган кешеләр име. Шуннан соң буларга җир бирә башлыйлар. Берсенең әнисе бик кызык итеп сөйләде инде аны менә бер апа. Менә ди мин ничә гектар, әй ничә ни дисәтенә дип сорамыйм. Менә шып барамын менә бер кыш. Шул кышның Күзәтеп торыгыз, шул кыш күренмәй башлаганчы, шул турыны бикне билгеләп куегыз да, менә шуның хәтне менә җир бирегез ди. Риза булалар. Ә исәпләп карагыз, теге төшкән кышны ни кадәр үсеп барган нимә? Хайран була бу җирләр. Менә шулай итеп берсе калалар. Калалар һәм күбесе аның гарнизоннарда мулла булып эшли торган мәктәпләргә киреләр һәм эшлиләр Шоннан сәйфетдин Сайфетдин дигән кешенең баласы Садриддин да мулла булып кала, шулай укып чыга, бик атаклы мулла. Һәм буларның биш балалары була. Биш балалары була. Иң талантлы балалары Фәйзи язан дигәне, инде үзеннең турында Алла берсә мулла булып эшләр дип карап торган, үмитләнеп торган Садриддин Хазарның Фәйзи язан дигән баласы. Кита Герман сугышына 1914 елның 17 елда моның үлгән хәбәре килә. Бик каты кайгыралар, Садрдин хазрат итеп, харшик ди, аның қабрына ди барырга керәге ичен ди. Дуалар укып ди эш кириб кайтырга керек, қаберин да қарарга керек ди инде. Мен Абу Садрдин хазратузне сукыр була. Ул 5 яшында вакытта сукырая, бер авыручыга теге Вабадибей әйтәләр инде вакытта. Мен көзе күретергән була, бер көрше хатыны кире дә, "Алла белән авырдан балалар күзе сукырая бит. Буныка күрееш" дип әйтү була, 2 сагаттән бала сукырая. Сейфетдин хазрат баласын укырга Узы белгән муллаларга җыртә. Иптәшләреннән күреп ул нине Кур'анны күңелдән ятларга ирәнә. Менә шулай итеп, аннан соң инде бу бала шулай итеп укып үсеп җиткәч, Садреттин хәзрәтнең менә шушы бик яраткан баласы була инде, Садреттин хәзрәт була инде бу теге сукыр дигән күзе сукырайган бала. Хәзер Фәйзе язган җанына барырга аның хатыны безнең Балык Мистәс килгән бер апа була ул. Һәм шушы апа бара фронт штабына. Минем дей баламның ниен қабірін қарып қайтасым келеді, менға рұқсат етегіз дейбай ул. Шонна сон мұңа нешік фронт штабынан рұқсат бергенлердер, мен анысы башыма семей. Хазір бетінде анды рұқсат берушілер юк. Бұ апа кеті. Мәудуді абыста екен менің дәресімі дә дәбар аны мен китабыма қойдым қорарсыз керек қызықсыңан күші бұсын. Бұ кеті апа фронт штабынан тегендә барып кергәшеннән тагын фронт табына керә. Нишек рөхсәт иткәннәрдер Галиция, Австро-Венгрия җирләре була бит инде. Моңа ике солдат бирәләр, рөхсәт итәләр бу баланың каберен эзләргә. Кабер түгел ул. Шуннан беренче чыкырны ачкач Мәүдидә абыстай хоштан язып җыгыла. Шуннан арсын хошына килгәш нәк мөселманча шушындагы ярты-ярты гәүдәләренә бүтәнсен аяқ тәртипләп салып чыга. Аннан соң жаңадан баралар, карта биреләр тиге, шушы бала җирган часының кайларда сугышкан, тагын китәләр шулай. Һәм 6нчы чыкырдан гына аягындагы миңе белән Мәүдидә абыстай үзенең газиз баласын таба. Уйлап кына карагыз әбенә хәлне. Аның ире инде Петербургта бу вакытта бар, Соборный мәчет бар. Шуннан алып кайта уланы аңайтәләр, ике төрле grup салып кайтып кичә булдыра алмыйсыз. Сугыш бара de инде барбер. Ул ясата, горопларында ясата 2 ай буенча Петербургка алып кайтып баланы. Шу шимәшеткә koyıp qanafir sullar bilen yuyıp баланы Volkov isemindegi qabirga koyalar. Мине бу ананың биеклегеме бу, газиз анасының газиз баласына булган чексиз мәхәббәтеме бу. Мине нәрсә белән аңларга аңлатырга кирәкдер, минем сүзләрем yok. Ана йөрәге бар, ана йөрәге булган шуны син генә әйтәм инде, анадан, анага баладан да газиз нәрсә юк шикелле алып кайта уларны шулай итеп күмәләр. Без гымыр буенча декабрь хатыннарына сыкланып үстек. Имеш алар киткәннәр ирләр артыннан. Ә аларның менә дигән экипажларга утырып, үзләренең хезмәтче хатыннар белән киткәннәре турында безгә язылмыйдыр. Ә менә мин бер кыз бала турында, татар кызы турында сезгә әйтим бик каты әйтәсем килә чөнки бу кыз турында менә галимҗан баруденең бер туганы салихҗан баруденең кызы әле генә ун дүрт яшь туган кыз мең тугыз йүз дә сигезенче татар мөғәллимнәренең конференцияларын җыеп үткәр җыелышларын үткәргән өчен салихҗан барудине галимҗан барудине абдулла апанайны тагын бер муллабыз һәм аларга материаль ярдәм биреп күрсәтеп торган габделхәмит казаковны сүргенгә җибәрәләр Шушы әле 14 яшыңына тутырған қыз әтейме ауыр булыр деп сүргінге барыға чыға. Хәм бара әтей сартыннан сүргінге. Уйлап қана қарағыз бит татар қызы. Татар қызы урыс сарасына әтейсінің сүргінге барған жеріне қонаққа төгіл бейт. Шында чығып кейті. Ұлылар әйтіп қарайлар, бек қиын болыр. Зин қар ермәді бек өтінелер. Міне боланың ұл вақытта ғайледегі біздің отананың Бер суклангыш бер мисал бит бу әймә. Әтисе белән шуннан бөтен татар кешеләре кузгалып чыгалар. Шушы муллаларны төрле-төрле шәһәрләрдә безнең бөтен мисланнар азат итегез дип таләп итәләр. Шундан соң аларны азат ителәр берничә айдан соң. Шу вакытта Салихҗан Баруди дә Төркиягә барга рөхсәт ала, һәм қызыда да шуның белән бергә Төркиягә китә. Ул аналар мәктәбендә укый, аннан соң Төркиядәге Ислам университетына укырга киреп укып башлады аннан согыш башлангыч аларны чикләргә ябыла һәм анда уку мөмкин булмый инде. Аннан соң менә шул чикләр ябылгачна окый алмаган кызларыбыз да бар. Сизнең ишеткәнегез бардыр Мухаммад пәйгамбәрнең нәселендән килгән саидтләр дип аталалар алар. Сара Шакулов һәм Шакуловлар бу атаклы. Шул Сара Шакулов 1913 елның Париҗның атаклы, иң атаклы дөньядан иң атаклы югары уку йорты Сарбоннада укып белем ала. Аның үрнәгендә аның сиңлесе Ләләдә укый башлый. Аннан арсын Гайша Багданова да укый башлый. 4-5 кызга җитәләр алар бүтәнесе. Алар укый башлыйлар, әмма сугыш башлангачыннан аларға да чик аша үтеп җирергә мөмкин булмый һәм кызганыч алар укуларын туктатырга мәҗбүр булалар. 1917 елны ниһаят вакытлы хөкүмәт урнашкач, вакытлы хөкүмәт әгәр чыннап та ул безнең хөкүмәт башында калып менә шундый матур-матур декретлар чыгарган хөкүмәт бу. хатта хатын-кызларга иң беренче икътибар иткән хөкүмәт була. Панина анда мәгариф министры булып сайлана менә шу ул вакытлы хөкүмәт хатын-кызларга җыелышырга ирек бирә. Башта Мәскәү хатыннары нитәп чығалар, күптәрлеп чығалар, әйе бездә үзебезнең хокукларыбызны давылык, бергә-бергә булык дип Мәскәү хатыннары киңәше белән казында Зийлы шуткерләр һәм шошы шийлышта Казанда бөтен Рәсей му슬ман хатын-кызлары, муслимәләр өчен сез үткәрәргә карар бирәләр. Бу сез 24 апрельдә 1917 елны. Менә Казаның Новый Клуб бинасы дип әйтәләр, анда травматология институты урнашканы элек Максим Горький урамында. Шunda зийдар хатын-кызлар. Алар җибәрәләр 30 чакырыу билети. 60 тан артык чит битән чит йерләрдән, хәтта Польшадан, Финляндиядан килгән хатын-кызлар. Әле булар ошлай делегат болып килгәннәр. Аңнан соң инде Казаннан яңадан эш йөз хатын килеп үтә. Бу битәнлек күрелгән хал тугел бит инде. Мине кулагы эшитмәгән, күрелмәгән хатын-кызлар сеңне. Менә шушы хатын-кызлар сеңдән Хадича апа ача бу Хөсәйен яңашыр дигән атақлар революционернең хатыны. Алар 1912 ел кадәр бик матур яшәйләр, әмма 1912 елда Хәсән Ямашев үлә. Хәдичә апа аның якын досты Вәлид хан Танашевка киеугә чыга. Ул белем буенча юрист, қазақларның атаклы нәселеннән. Бу кеше Хәдичә апа һәм аның якын дуслары Газиз Гыбайдуллинның сиңлесе. Менә шулай итеп булар җыелышалар да үткәрәләр. Үткәрәләр, сиез үткәрәләр. Бу кит киткіш сейіз бұла. Хәм мұнда қатын қызлар нәр сәбір шыған бітін мәселеріні қорилар. Хәм бек матур қорарлар қабыл етелер. Менім китабымда бар. Жолай тіп қатын қызлар ұқу түрінда ең bütün бітін жердәлі де қатын қызлар тегіз қоқуқлы болсын. Хәм аларға ішке da да, ұқығанда да тегіз қоқуқлар берілсін. Қатын қызларыны семьяда, ғайледі жәбірлеуші нелерне, хатын кызга кирекле мәсәлләрне ишенә үз ишенә алган карарлар кабул итәләр. Шуннан соң анда нитәләр. Яңадан беренче майда ана Асадуллаевлар җыртында татарлар беренче мусульман сезде, мусульманнар беренче сезде шунда делегатлар сайлыйлар алар. Һәм шушы сезде дә Kutarıp çıkalar шушы şu meselelerini. Hem in мин min anlap da Мысал биге фейте аларга Худай тарафынан бирилмеген тигиз хукуклукны биз гана берекмин инде деп бик аптыр инде. Шулай булса да андан соң экинчи сезде да көтөрүлөлөр бу маселени бар бир хатын кызлар өзлөрүнүн шушу өзлөрүнүн талаптарын өткөрөлөр һәм хатын кызларга тигиз хукуклар бирилсин деген карар үтө. Хатын кызларга тигиз хукук. Андан соң үзегез битасыз инде. Анда сугыш башланды. Андан соң ашлык, Анна соң инде гарожданнар чит ил интервенциясе нишик болғандар да инде, һәм шушы гарожданнар соғышында татар кызлары бик актив қатнашалар. Аларның күбесе лазаритларда. Аннан соң Казанның өзендә Фатиха Аитова һәм Зайнапа Хасани аның якын досты нидә беренче бөтен дөнья согышында катнашып яраланган солдатларга махсус лазаритачалар ул лазаретка кирәкле bütün нәрсәләрне җыялар. Бу лазарет бер казандагына да булмый. Бу троискыда да була, аннан арсын уфада да була ул. Аннан соң Сибирдә дә ачыла шушы лазарет менә шундый лазаретлар татар хатын кызлары җиң сызганып шулай ил тарихын үзләренең якын тарихлары итеп кабул итеп менә шундый эшләргә катнашып җирәләр. Гражданнар сугышында катнашкан кешеләрдән мин Зөһрапаны күреп беләдерем Зөһрапа. Шушы Уфадан килгән кыз, ул советларның 5-нче съездына килгәч, Ленин чыгыш ясый, Мулла Нурвахитов да чыгыш ясый. Һәм шушы съездга килгән делегатлар бөтенесе гражданнар сугышына китәләр. Ул вакытта Казанга бик ни, капил гасәрләр, гаскәрләре янаган вакыт була инде бу. Троицкий килә, һәм Зәһрапа бик қаты авыры башлый, нәрсә өчен дип әйтәм инде, Зәһрапа нинди киемдән булсалар китәләр инде булар. Сверский җанында сугыш башлана. Сугыш башлаганда монда тип гаскарларнын тип нилерин сонларын инде Петербургтан келген типография ишчилери. Алар бир нерсе билмейлер, тез гына тегиз ак гаскарлар келе башлагач позицияларын таштап чыгып качалар булар. Шуннан Арсен Троцкий нишли, көрсөтө өзүнүн ким экенин, буларны нишик та булса тега ак гаскарлардын куалар, һәм менә шушы Петроград ишчилерин тизелер. 10 кишини Sani Trotsky 11-sin ata, 10 kishini Sani 11-sin ata. Shundan Zohrapa шушы vahshilikdan, шушы qitishqish xildan qo'rqib yuragi avtib yig'la, ham butun sug'ishda qatnasha olmay Zohrapa. Zohrapaning bizni Tataristonga ko'rsatgan xizmati, u Tatariston partiya komiteti qarshisida yig'ishtirilgan xotin-qizlar bo'ligida ishlay boshlay, ham shushi bo'lik bulg... ani g'adatdan tish komissar etib belgilay, ham shushi Tataristonga баллаларның қытқаруу эшенә куялар Зөһрапаны. Мин Зөһрапа жана диссертацияна яқлаған вақытта язған вакытта барып жердым, әскәүҙә бтеренә Зөһраппа сөләгәндәренә әгәр язы терән мүмкин түгели мин арып қайта мархитан Зөһраппа миним жаңа киеледі қызым йымаый. һәм менға шушы хәлләрне сили. мин қайтқашынан ынмағаннарын язып қояммын шушы Зөһраппаның исем китә мә уйлап қана қарағыз әлі татарстанда қытышқыш ашлық не үшін ашлық башланған татарстан қазан губерниясы уақытында көпме проразвирусқа кетірген бұл алар емі екме қазірлеу планы енді бұл уақытта марилар шығып кеткен мари өлкәсі ол уақытта өлкә деп аталай чувашлар шығып кеткен қазан губерниясынан олар өлкә аннан соң уфа иязі шығып кеткен емі шул ар шығып кетсәлер да инде кішірейіп қалған татарстан территориясына Бары бер менен Казан салынған, салынган хатты итеп салалар налогуна. Шуннан шушы налогунун текшерген вакытта каршы чыгуучулар була, хатта шушы апкомда ишлеген Денисов тайта, биз эгер бу планды үтөсөк, татар халкы Татарстан халкы аштан өлүп бетечек дей. Шамиль Усманов анда шунда ук инде ул зур комиссар болуп иштеген киши. Ул дайта, мин өзүмдүн халкыма менә шундай жинаятчыл планга кол коймайм дей, ул да ташлап чыгып Шулай итеп, каршы чыгуучулар була, әмма планны үтәргә кирәк, планны үтә башлау вакытта Саид Галиев дигән әнчек дип торган яны, Зәрапа шатырган инде 102% ка үтәләр. Шушыны. Халыкта нәрсә генә җыелмый ул вакытта, ит майларын әйткәндә түгел, бәрәнге икмәкләрен әйткәндә түгел, хәтта тире, менә тире, крестьян бит үз хуҗалыгында тиредән ясалган битне күп яны тунларны бүтөн нәрсә ни үзендә нидә хуҗалыкта нәрсә бар шуннан тиккә бит инде шуллардан җыебалар әле шуның üstина яңадан 2 миллион пут ачлыкна җыеп аллар имеш бу инде синең киләчәктә өрлөгз чашурлыгы дип анысында җибәрәләр шул кадәр ачлык башланды дей, Зәхра Фәйте менә бе урамга чыксак ди сап сары теге قонатлы битләр Балалар дей, урам тулы дей, кишелер шул хадар дей, вокзалларда гына тугел дей, ишек аллары тулган дей, шул хадар ашлык ашарга бир нерсе юк бит, бир нерсе юк шу Протворазерюскана. Галимжан бару дей, бара Сталин дейанна. Татар башкырт кишелер дей, сезнен дей Протворазерюскан дей, ути біз дей бейтіп шушын дей, кытышқыш халда қалдылар дей, нерсе дей бейткендер аңа Сталин, мұны бір кишеда білмей. Сталин дейанна чыққаш Аны язалар еми шул тифтан өлгэн деп, дэм нөмін ғызы хырапа селедире, тифтан өлмәді бала қайын, нәрс айткандыр оланға, джерагы жарлы бөлді бет ол деп шулай айдеб айтты. Мэнэ мэн аши хабиддің мэрджанейның ынықшасы София пада селеді. Мэнэ шол айтып татарыстан халқы 600 мін кіші сын юғалта ашлықтан, четилерга чықмақчы болар инде ол қазанда теге беш балтаны башында усия деген жер усти деген жер инде теге анда параходлар туктай шунда семенов деген киши милиционер буларны қызғанып хатта силерне яңгыр ява өзләре аш медицина юк инде ул дә кирмәгән шул киши өзене нигенә барып начальствона барып солдатлардан калган казармаларга урнаштыра рәхмәт ясын ул шулай булса да салкыннан туңып үлгән кешеләрдә ачык кеше туңып итә инде бик күп булалар инде. Татарстан ачлыктан кеш хел белән чыга. Аннан соң зіхрапа җибәрә башлыйлар төрле-төрле районнарга, төрле-төрле өлкәләргә аш бағанларын поездларга тейеп узата Ул поездга тиге Бетле ба ана утыртып җибәреп булны бит әле, аларны биттан арындырырга кирәк, икенче ис баш киендерергә кирәк. Нәрсә булган барып җиткәнче нәрсә булса да ашарга бирергә кирәк. Менә шул эшләр битенесе Зөһрә апа өстендә була инде. Аннан Зөһрә апа шу кадәр бик кадә тырышып эшләгәч, безнең тугандаш халыкның ачу килә, көнләшә башлыйлар. Аны Зөһрә апаны тиз генә Бухарага җибәрәләр дә 5 кеше Руслар эшли башлар инде, ну алар бик каты алай тырышмаганнар ахыры Зәһра бер вакытны сөйли. Кисловодскийга баргашыннан бер бала килде ди жаныма ди. Апа сүз татарча сөйләшәсез, Казаннан мәллә дип сөриди. Ии дип әйттем ди. Апа, безне Зәһра апа менә җибергәне Кисловодский инде бу. Мин сезне абизатлына Татарстанга кире кайтарам дип вәгъдә биргәне. Менә мин бер байда эшлим апа, минем туйганча шагынам юк. Истемә килгән киемнәрне кара. Минем кайтасым килә Зөһрә апаны күрсәгез, әйтегез әле Зөһрә апа әйтә, җир тишек булса ди, төшеп ята дирем шунда ди. Татарстан хөкүмәте бөтен балаларны да кайтарырга тырышмаган. Бу тарихта белгеле факт мин әйткән генә сүз төгел бу. җибәргәннәр татарларны, татар балалары бөтенисә дә кайтыпмаган. Әмма бик тырышып эшләгән Петербургтагы Абдулла Гисмати болған, инде ул нәрсәләргә нәшләмәгән татар балаларын, хәтта татар баалары татарстанга кире кайтасылары килмәгән. Ул аларны тырышы башаткан да туйганчы, дагерләргә алып чыккан җайыкны менә шул кыдәр итеп негадоллар гисмети шул ишләре өчен 37 елны аталып үтәр. Исе ул төрәләр әйбәт кешені калдырып булмаен ди аны. Петербургта шул баларның ниләре бар, истәлекләре бик матур итеп язылган. Бу Нанатега Мусабиевның келене Тахиржанова да үзенә китабында бу турда бик матур итеп язып калдырган. Менә шулай, аннан соң гражданна сошында нашкан Зыграу алтын ны тәрем мен зыграу Тумбаева тот ил нидән кешеләрдән байлардан талап алган алтынны 2 елга хабар күтәрәп җирәй. Күтәрәп җирә иттегә Совет властана илтеп бирергә җай чыкмаянга. Үзе партизан булып җирәй, партизаннарның җитәкчесе була. Булган апайның да миен турында язып та чыктым. Шундый кеш хәрбер авыр яуры җирәп шул алтынны Совет хөкүмәтына илтеп тапшыра. Менә шундый кешеләр булган аралар шуңа күрә Нәрсә дип әйтим инде бу кешеләр турында урыннары җәннәттә булсын инде. Хәзер чыннап та алтынны 2 2 ел буенча күтәреп Совет буласына бирәсе бар дип йөргән кешеләр бардырма, юктырма? Безнең теге атаклы парахутлар, атаклы байлыклар читилләрдә булган Алар инде яхшы гашлана, инде алтын гашлана торганнардыр. Кайсы көтәрип җирей аларны Советлар баласына, әй, Россия кире кайтарасы бар дип башым куп нәрсә ми эшләп тора алмый, үләп тора алмый ичендә. Тальковский дигән кешебез була безнең, савелар буласын яклап Петербургтан бу тумышы белән эн төше Литва татары. Шуның кызы Зинаида Тальковская миңа турында язып чыктым. Петербургта медицина курсларында оқи башлыйды, Казанда оқи битара ул. Андан соң шушы ниләргә Апанаевларның берсенә киеуга чыга. Апанаев ларның берсенә кегә чыга, әмма Апанаев ул чыккан егетне Сталин репрессияләре булгач башлангач атып үтерәләр. Апанаев ларның бабше нәселләрендә җиде кеше атылып үтерле. Алар ул Апанаевлар урамга чыгып берсе белән берсе исәнләшеп җиргә куркалар. Чөнки Апанаев икән, ул халык дошманы, аны үтергә кирәк. Менә ире үтергәшеннән шу Зинаида Тальковская менә Казанның не урамында, тукай урамында, жидинче поликлиника бар инде. Мен ашунда ишли ул врач була башлый. 10 сагат буенча теге куркып, ауру яннан китергәдә урка бер үзе 10 сагат буенча операция ясый. Операция ясый кемгә барып әйтергәдә булмый, яныдан ярдәмчесе Шул кадәр үзенең гомеренә нәрсә буласын белгән бит инде врач. 10 сагаттан соң җыгыла да үлә. Операция истәле янында. Менә шундай кызларыбыз да бар Сугыш вакытында инде татар хатын кызлары мәгърифәт юлында хатын кызларыбыз, әниләребезне искә төшерсәк, алар турында минем әйтер сүзем, рәхмәт сүзләрем җитәрлек түгел әниләргә. Ничек чыдадылар икән дим мин. Әнә шул беренче империалистик сугыш башлангачыннан Казан губернасында гына, бары Казан губернасында 4 мәртәбә мобилизация үткәрәләр. Бары безнең Казан губернасында бүтәннәрендә ике йә эш, ә дүртәү. Шушында күпме кеше киткән сугышка, күпме кеше калган бит инде сугыш кырында име. Шушы хатын-кызларга калган бит дөньяны бүтән тоткасы, балалары бар. Ул вакытта хатын-кызлар балаларны күп тапканнар, хәзер берәү ике күшик шикелле берәү ике түгел, хәзер дә таба торганнардыр инде. Аннылар да бардыр. Менә шушы хатын-кызлар игенин иккән, хөкүмәткә түләгән, күп керек налог бөтенесен түләгән һәм балаларын саклап калган. Менә бу сугыш вакытында безнең авылда 7 бала белән калган апалар бар иде, 5 бала, 4 бала, ә 2 бала, 3 бала ул йорт саены. Алар ничек чыдадылар икән дим мин. Менә бу хатын-кызларга ул рәхмәтем булсын минем. Ничек чыдадылар икән алар? Безне аштан үтермәс өчен нишләделәр икән Менә безнең авылда бер генә грамм ипи бирмиләр Бер вакытны дус әйтәм, Оренбургта оқыған Фәнүзе сіз мен айтам, шірік бәрәңгі ашадыңыз ма? Нечі кеті пішір әдірегіз шірік бәрәңгі әдірегіз? Біз бетінде шірік бәрәңгі жей әдірегіз. Алла ашығы біздің көрші ауылда маржалар, алар бек милар ей тұрш, милар ей біздің бәқіттен болғандыр енді. Аларның басуларында бек өп қаладыр ей бәрәңгі. Біз шуны барып жей әбіз яскіні,

Улән ашаган сүз бейтиндә улән файдалы бит инде. Шуңа күрә ди, узақ яшисыздер ди, жаным мен әйтем, безнең бакча үзендә алар барсыда да бер ҡойт таша мен әйтем. Тайбе, ҡойт таша улән дием. Уләнның нин диң яшамадыҡ. Кисә нарағыҙа кү, кө... безнең арада бүген күбүсе яшлар. Ана әйтеп булмай. Әниләрнең җылаğanнары Балам багырым кайсычан күкрэгемә тереп ипи кискән көннәрем булар микән дип шулык урман кисәргә җибәрәләр. Қазан қаймасы белән каймасы дигән теге ак қазырға хәзергә җибәрәләр. Туң балчыкны, лимон белән ач хатыннар. Ул саслангер урманнарындагы, саслангер урманнарында бит салдатларга тиешле ризыңны бирмәгәннә шундагы начальство сатып базарларда шулайтып акча эшләгән үзенә ул вакытта да булганның хәзерге şekле ни хәлле кеше зине харсын сугышка җибәрегез дип заявление язып шайтып киткән. Менә шул состангер урманнарында да әнинен барганын беләм. Чөнки безнең әби бар иде, без апай белән икәү, ике генә бала күп булмагандыр инде, без үлсәк тә җарый торгандыр. Булгандыр инде шулай тиеш булгандыр. Шул әни җанашым состанга ирне дә барды, шул акоп казырга да җирде. Аллаһа шөкер яшәде инде әниләргә бу яхшылыкны, бу авырлыкларны безнең өчен күргән авырлыкларны Разы йыҡтара була. Анан соң сүғышçı балаларына әйтем инде, сүғышçı балаларында мин бир мәҡәлә яҙдым, аларҙың нишҡиҙҙә булышҡанларын ҡыҙғаныш. Россияның 26 өлкәсендә сүғышçı балаларына ярдәм Аларға биреләр. Безнең Татарстанда без бегепәт мәш яшәгәс кирэк булмағандыр инде. Әниләрне бер эшмәсәм Çay içirseler de kongulle bolları dedim. Kurmadılar, kubisi ulup gittiler indiler. Ebe soğuşça ba soğuşça balalar yarı indi Allah aşkır. Aşağı tuğan çarşı başladı ki şimdi upkalep biz ne bir milyar falan tekrar dipsiyle şuum tuğul bu minim. Prosta bulgana gana item. Biz ne yapa kaseni gana de Şu dostu Нығыман Хаджи Габдул 15 яшеннен ауылынан чыгып китә. Үз тырышлыгы белән хайран гына бай кеше булып китә бол. Ул солдатта да хезмәт итә, акча эшен инде, аннан бай да бик яхшы тырыш хезмәткә байданы, хатта кызын бирә булган инде. Шушы Нығыман Хаджи үзенең халал акчасына деп әйтим, 13 мәчет һәм джиди мәдрәсә эшләтә. Униш мэшид, хам джидэ мэдрэсэ, шу шы кишының ийын хазыр буңы кында аның ия ики қатлы. Қызы Зайнабапа, Қызы Зайнабисын бобла француз гувернант кислар, французларын яқлап шун дей атаклы қызлар шул айтип тарбейлэнған қыз бол. Шул Зайнабапа, Ахмад Гарай Хасани дигэн яңадан окамашлы кишыя кеуга чыға. Хам шуның ахчасына Абдулла Токай, Аннан Фатих Әмирханнар Газиз Губайдуллиннарның сұрауы бойынша, шушы Зәйна Апаның придан ақшасына шушы аң журналы чаға башлы, бик, яхшы, бик, әйбәт журналы ол. Алай бұлай библиотека әкірсәңіз, тұтып қына қарап бұсада чығығы шыл аң журналын, ис кеткіш әйбәт журналы. Аннан соң енді бұ журналын шығыран кішілерінің көбісін Ағденіз Балтик каналына жиберелер. Аннан соң көбісін атып өтірелер, тағын әйтілерінің алып, Шул Зәйнәм апа үзе дә сигез ай төрмәдә утырып чыга. Ә менә мин сөйләгән Хәдичә апа Ямашева татар хатын кызларын иештирып, беренче сигезен үткәргән Хәдичә апа белән алар бик нык дуслар булалар. Хәдичә башта коми лагерендә була 10 ел буенча. Шул 10 ел лагердә булган вакытта бер истәлеген окып мин тетрәнгәнем. Шул Хадичапаларны апаларны ялына шушында теге нигә төшкән хатын кызларны егетләр белән ирләр белән бергә кертәләр икән мунчага бәлкем татар кызларына хәтлә ул бурмагандыр бүтәннәренә дип инде хәдичә апа шул турда язып калдырган мене тетрәмичә укып булмый теге конвоирлар мыскыл итеп теге шәрә сөяктән генә бит инде рәхәтләнеп жал иткән ни түгел бит инде бу хатын кызлар ун ел буенча ачтырып кара лагерьга барып әле ни Шулай мысқыл итеп тегеләрнең шәрәсиякләренә мысқыл итеп шырык-шырык килеп торалар икән Менә шуны язып калдырган Хәдичә апа җанашым. Аннан соң Казанга кайтып 2 ел торалар аларны 49-нчы елны яңадан җибәрәләр. Хәдичә апаның двай сеңлесе дә була. Шуның нигә Үзбәк Багданович травматология институтының директоры булды. Шул әнисе менә шу Илһам Япа инде, хәзер нинең Ямашеваның сеңлесе Илһам Япа отакла пидагог улдашу бергә инде буларны хәзер Красноярский крайының Абан районында бер истерле тамак дигән бер татар авылы була 64 рус аулы арасында бір авыл була Шунда безнең татарларны җибәрәләр репрессияләнгән вакытта шунда Хадишапа Сталин бір бер ел калгачыннан үле Валидхан абый Шуша Зейнапа Хәсән турында әйттем дип әйткән инде Зейнапага хат яза Шуша репрессияләнгән кеше төрмәдән чыккан Зәйнәп ага хат яза. Зәйнәп, син безнең дустыбыз инде. Дус булганга күрә генә мин сиңа бу хатны яза алам. Хәдишәмнең дә чардуганын куясым килә би каты каберне дә таш куып ди. Шуны синнән башка минем әйтер кешем юк, шуны эшли алмасыз микән ди. Җәмәгать уйлап карагыз әле Красноярскига ташны яздырып җибәрергә бүгендә мәшәкатьсез генә эш түгелдер ул. Миннән мәсәлән булмасы дип әйтәм мин. Әмінә шушы түрмәдән шыққан Зәйнәп апа Хәдишә апаның ташын яздырып җибәрә. Шуннан безнең хатын-кызлар сәезде булды. Шушы Красноярск кигән хатын-кызлар да булган инде. Миңа сүз бирдләр, мин шушы Хәдишә апа турында сөйләдем. Икенче көнне бер хатын кыстырды да, әйтегез әле Хәдишә апа турында сөйләгән хатын монда бармады. Мин тирып бастым, апа чыгыга алды. Апа дизайн харчын бәрчелә күрмәк зыяма бе Хадича Пандый қабыр инде. Минем шушы репрессиялегән бабам гөмөр буенча үлгәнче карап тды қабыр инде. Безнең студентларына да бу бабай күрсәткән икәнен татар ватан татар стенгазис нәресемнәри бары. Шушы хыз белән сөйләштек. Бездәви репрессиялегән кешеләрне музейгә йөштәрилде ди. Бер чилмәгә запа менән Хадича Татар Конгрессеннән хатлар алыша башлары конгресс исемендә инде бу истерле тамак авыл кişәләре Мин ашу шубэттен репрессияланган кишиләргә багышлап курбанçalганнар һәм курбангай керәнү катканнар. Мин аңа ничек рәхмәт әйтмәс инде Конгресстан без аларга хат җибәрдек рәхмәт әйтүп. Мин татарның Аллага шөкер кыюыкта үршип та куябыз, ичендә мен гаипләп дә куябыз. Инди үзе безнең татарны суга без дә инде. Ә менә шундый эшне эшләргә кирәк бит рус арасында бердән бер татар авылы һәм менә шушында репрессияләнгән кишиләргә курбанçalганнар. Һәм хөрән үткәннәр бу бик матур хәлбите инде безнең халыкарасында гына була торган Ылы бәйрәмебез дип әйтим ә, Ылы хөрмәт дип әйтим менә шақ кызларга шак шақ беҙгә шак каттык инде. Менә шул Айхадиша паш шунда их язган хат язган Зәйнеп Шул кадар кайтасым келе Казанга, кишелерин деп айтмайм. Кишесиз жерлеринен, тыкырыкларынан рахатланып бир өтсәние Казаныбыз деп язган шушы Хадиша апа үзәге изилеп. Нәрсә гайбе бар инде Хадиша апаның татарлардан биринчи тиш вирасы ул. 12-нче елны битерә ул, оқы битерә, шул оқы битергән көнне Хусейн Ямашев бикаты бүлекләр алып кайта инде. Ал вакытта Хусейн Ямашев хатыны Шоннан соң булар инде истела зырларга дусларын чакырган үлләр. Хусейин ямашы чыгып китә дә, китап кибетне сабаҡ дигән китап ханыа бара да, шунда үле 12-нче кечне. Аннан соң әйткәнемчә, ул 2-нче кешегә Хусейин ямашының дуслары Валидхан тана чыкка киегә чыга. Валидхан абыйда юрист булса да, шулقدر менә татарларның милли хәрәкәтенә бик тилеп қатнашып җиргән кеше. Мөселман комитетына иештыргач, анда да шулай бергә кирип, чын-чыннып хиялланып, өзебезнин дәүләтчилигебезне түзү турында, аны кузгату турында хиялланып жүргән кеше. Әмма безнең хиялны әйтеп кенә битершәндә инде Франциянең атаклы Шарль Луи Монтеске дигән философлары бар. Ул безнең татарлар турында менә мондый сүз әйткән. Бу халык дөньяның бөтен халыкларына падишах булыр өчен яратылган дигән. Әммә бер вақытта да үз қадырын үзі білмәді, әм бірсіне бірсе ердем етмәді еген. Бұл сөзлер бәке еші сізді сіз? Шолай бетінді, Бұл қалық, бұл француз күші сәйткен бет, бұл халык дүнияның бүтін халыкларына падишах болар үшін ератылған дейді.